Гасырлар борылышында төрле язмышлар кешерсә дә, мәдәниятен саклап калу өчен көрәшен татарлары булган мөмкинлекне файдаланган. Чиләбе өлкәсенең Кәсел бистәсендә яшәүче көрәшен татарлары бүгенгә кадәр сакланган җыр иҗатының дәвамчылары. Моның өчен музыкаль фольклорга, җырга балаларны кече яшьтән җәлеп итәләр. Безнең хәбәрчеләребез Кәсел бистәсенә барып, өлкәннәр һәм балаларның җырларын тыңлап кайтты. Кулымнан барыш килә, берәүгә дә бирешмәем, тауган җирем көч бирер. Ностальгия, шулай дип атала бу хатын-кызлар ансамбле. 70 яшьле ханымнар үз коллективын моннан 11 ел элек туплаган. Борынгы җырларны сагынудан шундый исем бирдек диялар. Минем менә 94 яшь, аларның яшь чагында җырлаган җырлары, инәләреннән кигән җырлар, ул элеккедән кигән җырлар. Безнең менә бу җиргә 1842 елны күчеп килгәннәр бит инде. Ана шунда моңны җырлар алып килгәннәр. Сез туганнар безгә килә дигәч, көтәләр дә көтә зарыктым, көтәләр дә көтә зарыктым. Хәзерге современный җырларыбыз да бар инде, үзебез дә язып җырлыйбыз. Сүзләрен үзебез язабыз, үзебезнең коллективта язучылар бар. Көйен без эзлибез ана шу картлардан. Өмет халык фольклоры коллективы сәхнәдә инде 23 ел чыгыш ясый. Бу вакыт эчендә үз җырлары белән Татарстанда, Кырымда, кыскасы Рәсәйнең дистәләгән шәһәрләрендә узган фестивальләрдә катнашкан. Хатыннар әйткәнчә, ансамбльгә исемне коллективның киләчәгенә изге теләк белән биргәннәр. Яхшылыкларны теләп, яхшы булыйк, кеше шикелле булыйк. Нидеп йөрик дип инде, җитешеп йөрик бөтен җирдә дә шулай. Өмет ансамбленең репертуары да бай. Борынгы заманча татар җырларында башкарылар сәхнәдә. Гомерләр үтә икән ул, үтә дә китә икән, күңелләр генә аманда нәйләрер көтә икән. Бу Чиләбе өлкәсенең ат казанган коллективы Гомер. Ул бөтен Чиләбе өлкәсендә озак яшәүче бердән-бер ансамбльдер. Һәр хәлдә Нагайбак районында озын гомерле бүтән андый коллектив юк. Алдагы елда аңа 50 ел тула. Җырчыларның һәр кайсы 90 яшькә якынлаша. Шуңа карамастан тавышлары яңгыравыклы, чиста. Һәр вакыт җырладык, эшкә барганда да, кайтканда да ди әбиләр яшьлекләрен, балачагын искә алып. Мамам да җырлыш булды, папам да, папа үзе уйнар иде башлары менә шу көйне. Шулардан өйрәндек инде без. Акыран барган атларда ай җоела саян әйләү. Татардан чукындырганнар инде безне. Иван Грозныйны кем? Первый җырлаган җырыбыз менә шушы булды безнең. Ярты гасырга якын иҗат елларында Гомер ансамбле ата-бабаларның җырларын башкарып, күп җирләргә йөргән. Голландиядә альбом чыгарганнар, Мәскәүнең Чайковский исемендәге консерваториясендә чыгыш ясаганнар. Төрле фестивальләрдә катнашып, 7 тапкыр гран-при иясе булганнар. Касселдә хәзер традициягә кергән Арумсыз туганнар милли мәдәният фестиваленең уртасында кайныйлар. Җырлы, моңлы халык яши Касселдә. Биредә үзенчәлекле милли мәдәниятен пропагандалап кына калмыйча, аны саклап калу һәм үстерү чарасында күрәләр. Шул максаттан моннан 38 ел элек бистәдә сәнгать мәктәбе ачыла. 18 бала һәм 2 укытучы белән эшли башлаган бу учреждениедә бүген 100дән артык укучы рәсем ясарга, музыка коралларында уйнарга өйрәнәләр, бийләр, җырлыйлар һәм алар барысы да бер Касселдән генә. На 6 отделениях: фортепианное, народное, художественное, хореографическое и эстетическое. Дети занимаются с 6 лет, 6-7 лет они занимаются в садике на эстетическом отделении, остальные дети ходят к нам в музыкальную школу и занимаются здесь. У нас очень такие посещаемые отделения, это фольклорное. Бүген биредә эшләгән 6 укытучы да Касселдә туып үскән. Үзләре дә шушы сәнгать мәктәбен тәмамлап, югары яки урта музыка уку йортларында белем алып, туган бистәсендә хезмәт итә. Тырышабыз, чтобы балалар безнең әби-бабайларын җырларын җырласыннар, онытмасыннар телләрен, бейләр туры. Гырыф-гадәтләрне балаларга тапшырып, халык иҗатын, һөнәрчелеге, милли мәдәнияте сагында тора, моннан 2 гасырга якын элек бирегә күчерелгән хезмәтчән казакларның тукымы. Чиләбе өлкәсе Нагайбак районыннан Гөлдар Хафизова, Татарлар.